Ой, жай буе эшләде, көтте. Теплицада җиләк җыйдык, ял итәргә дә өлгердек. Мәктәбебез турында бергәләп әйдәгез видеоролик ясыйбыз. Әйдәгез, әйдә! Тотып гомуми белем мәктәбендә укыйбыз. Мәктәпнең яңа бинасы 2003 елда сафка басты. Безнең мәктәп дөньядагы иң матур, гүзәл. Монда 37 укучы белем ала һәм 12 берсеннән-берсе яхшы, сабыр, сөекле укытучыларыбыз белем бирә. Безнең укучыларыбыз төрле олимпиадаларда, конкурсларда катнашалар һәм призлы урыннар яулыйлар. Алар тырышып уку белән бергә төрле бәйгеләрдә катнашалар, призлы урыннар яулыйлар. Мәктәп бинасында ук балалар бакчасы да урнашкан. Анда 15 бала йөри. Без еш кына алар янына кереп чыгыш ясыйбыз. Алар да үз һөнәрләрен күрсәтәләр. Безнең мәктәптә светофорик исемле егет балалар хәрәкәте эшләп килә. Яшь инспекторлар мәктәп һәм мәктәпкәчә яшьтәге балаларга юл хәрәкәте кагыйдәләрен өйрәнүдә ярдәм итәләр. Хәрәкәт иминлеге буенча тематик кичәләр, уеннар, викториналар, КВНнар үткәрәләр. Ел саен имин тәгәрмәч, асфальт рәсем ясау һәм башка конкурсларда катнашып призлы урыннар алалар. Республика күләм, район күләм бәйгеләрдә катнашып, безне үзләренең уңышлары белән куандыралар. Мәктәптә үткәрелгән чаралар турында Тукай якташ түгәрәгенә йөрүче яшь хәбәрчеләр мәкаләләр яза, Сабантуй, ялган җөмләләрендә көмеш кыңгырау, ачык хәбәрләре газетларында ул мәкалә белән таныша аласыз. Безнең «Хыял» дип исемләнгән иҗади театр коллективы да эшләп килә. Алар безне үзләренең сәхнәләштергән чыгышлары белән куандырып торалар. Район күләм, республика күләм фестивальләрдә, бәйгеләрдә катнашалар һәм матур чыгышлар күрсәтәләр. Бик сәләтле. Мәктәптәге һәр балабыз